Күбәләк! Исәнме? Исәнме, Күбәләк? Мин Габдуллаҗан. Кечкенә Апуш диләр миңа. Апуш? Рәхмәт сиңа, Апуш, мине коткарганың өчен. Апуш, әйдә бергәләп уйныйбыз. Әйдә, әйдә, әйдә уйныйбыз, Күбәләк. Күбәләк! Ой. Апуш. Ни булды, Апуш? Нигә син шундый моңсу? Әй, Күбәләк. Мин бит ятим. Минем әнием дә, әтием дә юк. Ә беләсеңме? Мин монда абыйларымда яшим. Әйе, әйе, абыйларымда. Абыемның аның үз балалары шундый күп. Ә мин артык кашык. Артык кашык. Абый миңа шулай ди. Күбәләк, беләсеңме? Бүген без абый белән калага барачакбыз. Әйе, әйе, калага. О, анда абый мине печән базарында асрамага бирәчәк. Мин анда туйганчы, туйганчы җылы сөт, җылы сөт эчәчәкмен. Туйганчы кара икмәк, туйганчы кара икмәк ашаячакмын. Туйганчы. Күбәләк. Ә минем китәсем дә килми. Минем монда, үз авылымда, Кушлавычымда каласым килә. Абый белән, дустым Акбай белән, синең белән, Күбәләк. Аннан соң мин куркам, Күбәләк. Нидән куркасың, Апуш? Каладан, чит-ят кешеләрдән. Апуш, әйт әле, Күбәләк, миңа нишләргә? Апуш, син һичшиксез калага барырга тиеш. Юк, юк, барырга тиеш, Апуш. Юк, чөнки сине анда гаҗәеп тормыш көтә. Әйе. Син язачак әкиятләреңнең каһарманнары белән очрашачаксың. Мин, әйе, син, башка балалардан аермалы буларак, син сихри көчкә, язучы сәләтенә ия бит. Син булачак шагыйрь, Апуш. Чын, әйе, чын. Ә телисеңме, мин сиңа күңелеңдә булган барлык кайгыларны җиңәргә ярдәм итәм? Телисең? Телим, Күбәләк, телим. Син бары тик Җир ананы, табигатьне һәм нәни генә йөрәгеңне тыңла, Апуш. Вакыт бик аз, Апуш. Ашыгырга кирәк. Вакыт бик аз. Ашыгырга!